Исәнмесез, җыр-моң сөюче дусларыбыз. Эфирда шын күңелдән музыкаль котлаулар программасы. Бүгенге җылы эчтәлекле котлау хатыбыз Илдус Наил улы Миннегалиевка яңгырый. Кемгә ул, кемгә абый, кемгә юлдаш һәм туган, алтын кызны ямьләр өчен бу дөньяга син туган. Күзләр генә бүләк итәдер ул бу дөньяга синдәй затларны. Рәхмәтләргә кушып кабул итче йөрәктәге барлык назларны дип котлыйсыбыз килә. Бүген сезнең чын күңелдән котлаулар программасы аша Югары Яркәй авылында игелекле гомер кичерүче, кадерле, хөрмәтле улым, абыебыз, дәүрәтиебез Илдус Наил улы Миннегалиевны 60 яшьлек күркәм юбилее белән. Безнең кадерле абыебыз 5-6 участок авылында Мәгъдәния Миннәхмәт кызы һәм Наил Муллагали улы Миннегалиевларның үрнәкле, ишле гаиләсендә көтеп алынган беренче мәхәббәт җимешләре булып якты дөньяга аваз сала. Бәләкәйдән үк әти-әниебезнең уң куллары, 4 сеңлесенең, 3 энекәшенең зур ярдәмчеләре булып үсә. Иске Күктау урта мәктәбен тәмамлагач, Югары Яркәйдәге һөнәри училищеда тракторист һөнәрен үзләштерә. Армия сафларында изге егетлек бурычын үти. Туганыбыз 1984 елдан башлап, бүгенге көнгә кадәр районның юл ремонт төзелеш идарәсендә намуслы хезмәтен сала. Үз эшен яратып, җиренә җиткереп башкара. Шуңа күрә эшләгән коллективында ихтирамлы, хөрмәтле, алыштыргысыз хезмәткәр ул. Ә инде тырыш, фидакар хезмәте күп санлы почет грамоталар белән билгеләнде. Хезмәт ветераны медале белән бүләкләнде. Шәхси тормышында сыкланырлык, күпләргә үрнәк булырлык абыебызның. Җиңгәбез Сеңрән авылы салавы Лилия Рәсих кызы белән иңне-иңгә тирешеп, шатлык куанычларны уртак итеп, тату, матур, җитеш тормышта гомер кичерәләр, Аллага шөкер. Үзләре кебек акыллы, эш сөючән, 3 ул, 4 кыз тәрбияләп үстерделәр. Инде киләчәктә балаларыгыздан бары тик игелекләр генә күреп, рәхмәтләрен генә ишетеп, кадер-хөрмәттә яшәргә насыйп булсын үзегезгә. Бүгенге матур юбилее бәйрәмендә кадерле абыебызга карата нинди генә теләкләр әйтсәк тә аз булыр кебек. Ул безнең өчен иң яраткан, иң хөрмәтле, кадерле кешебез. Һәрчак безне кеше туганнарын кайгыртып, фәһемле киңәшләрен биреп, безнең өчен хәфәләнеп, безнең авырлыкларны үз итеп, янып, көйеп яшәде. Һәм әле шул рәвештә безнең өчен üzülеп тора. Һәр вакыт пөхтәлек сирпеп торган нурлы йортларының ишекләре безнең өчен һәрчак ачык, йөзләре һәр вакыт якты туганнарыбызның. Кадерле абыебыз Илдус, без сине бик нык яратабыз һәм хөрмәт итәбез. Син җир йөзендәге иң зур бәхеткә, иң зур шатлык сөйнешләргә бик тә лаек. Син инде безнең өчен хәзер әткәй урынына калган изге кеше. Рәхмәт сиңа, кадерлебез, шул кадәр изге күңелле булып, безгә карата һәрчак мәрхәмәтле булып, ярдәмләшеп, безне кайгыртып, безнең өчен борчылып, ярдәм кирәк чагында ярдәмеңнән ташламаганың өчен. Рәхмәт Ходай Тәгаләгә безгә шундый олы йөрәкле, кешелекле, туган җанлы абый бүләк иткән өчен. Барысы өчен дә зур рәхмәт сиңа. Изгелекләрең үзеңә Ходай Тәгаләнең мең рәхмәтләре булып кайтсын. Инде киләчәктә бәхетебез озын гомерле булып, безне тагын да бүгенгедәй шатлыклы вакыйгалар уртасында гына очраштырып торсын инде. Тагын да зуррак юбилейларыңны шулай бергә булып, бердәм булып, күтәренке кәефләр белән, туган тумачалар, якыннар белән имин көннәрдә
каршы алырга язсын. Алга табада җиңгәбез Лилия Рәси кызы белән шатлыкта, куанычта, балаларыгызның бәхетләренә сөйнеп, тигезлектә, тынычлыкта озын гомер кичергә насыйп итсен. 60 яшьлек юбилеең котлы булсын. Гади, сабыр, улы җанлы да син. Кылганнарың бары изгелек. Кайгыларсыз үтсен һәр бер көннең, бәхетләрең булсын гомерлек. Туган көннәр елда кабатлана, ләкин кабатланмый үткәне. Бәхет, шатлык һәм тазалык белән килеп торсын иде көткәне. Гомер буе язсын иде безгә абыебыз диеп сиңа дәшәргә. Кайгы хәсрәт күрми, бәхет, шатлык белән бергә озак яшәргә. Иң изге ак һәм пак теләкләр белән әнкәең, туганнарың Илдар, Дилүс Лилия, Гүзәлия, Мөнирә, Әлфидә Рифкат, Илгиз Айгөл, Илдар Миләүшә һәм балалар. Хөрмәтле юбилярыбыз Илдус Наил улы, без дә сезне 60 яшьлек юбилеегыз белән тәбриклибез. Сезгә ныклы тазалык, алдагы көннәрдә дә якыннарыгыз, туганнарыгыз белән аралашып, ярдәмләшеп, шөкердәшеп, бәхетле озын гомер кичерүегезне теләп, җыр бүләгебезне тапшырабыз. Рәхим итеп тыңлагыз. Иң зур бәйрәм һәр кемгә дә, иң зур бәйрәм һәр кемгә дә аның туган көнедер. Бәйрәм табыны түрендә якыннарын күрүдер. Бүген синең туган көнең, гомереңнең иң шәп көне, дус туганнар табын түрендә. Бәйрәм белән сине котлап, иң матур, иң шәп җырлап, ихлас котлык туган көнеңдә. Бүген синең туган көнең, гомереңнең иң шәп көне, дус туганнар табын түрендә. Бәйрәм белән сине котлап, иң матур, иң шәп җырлап, ихлас котлык туган көнеңдә. Изге теләк матур бүләк, ихлас булып ирешсен. Мондый көндә туган көндә, һәр кем җырлап күрерсен. Бүген синең туган көнең, гомереңнең иң шәп көне, дус туганнар табын түрендә. Бәйрәм белән сине котлап, иң матур, иң шәп җырлап, ихлас котлык туган көнеңдә. Бүген синең туган көнең, гомереңнең иң шәп көне, дус туганнар табын түрендә. Бәйрәм белән сине котлап, иң матур, иң шәп җырлап, ихлас котлык туган көнеңдә. Бүләкләргә, рәхмәт шәпшән күңелдән. Син үзеңдә бүләк булып, нурлан табын түрендә. Бүген синең туган көнең, гомереңнең иң шәп көне, дус туганнар табын түрендә. Бәйрәм белән сине котлап, иң матур, иң шәп җырлап, ихлас котлык туган көнеңдә. Бүген синең туган көнең, гомереңнең иң шәп көне, дус туганнар табын түрендә. Бәйрәм белән сине котлап, иң матур, иң шәп җырлап, ихлас котлык туган көнеңдә.
бәйрәм белән сине котлап, иң матур, иң шәп җыр җырлап, ихлас котлыйк туган көнеңдә. Ихлас котлыйк туган көнеңдә. Ихлас котлыйк туган көнеңдә.